Исәнмесез. Мен кыскараак силерге тырышам. Чөнки әлбәттә бу инде зур тема. Бу турыда мен күп яздым, минем китапларым да бар. Монда конкретно бер эпизод турында гына сүз барачак. Монда мен презентацияда әзерләдем. Русча текст бар, теләгән кеше русча укый алыр. Искәндәр турында сүз барганда, әлбәттә татар фольклорында, татар әдәбиятында да бу образ бик күп очрый, барлык күпчелек әсәрләрдә очрый ул фольклор, хикәяләрдә, риваятләрдә, һәм башка бәйтләрдә, һәм башкаларда, һәм башкаларда мәҗлесләрдә. Монда сүз нәрсә турында бара? Гомумән Татар-Иран мөнәсәбәтләре турында әйтәсем килә. Чөнки без набой бергә ничек тарихи бар итмибез, гомумән үзебезнең борынгы риваятләребезне, хикәяләребезне, ниндидер язма чыганакларыбызны гарәп, ислам мәдәнияте белән гадәттә бәйлибез. Ләкин Иран тәэсире дә бик көчле булган, шуңа күрә аны турында әйтергә кирәк. Һәм бу Зөлкарнәйн сюжеты инде ул шуңа бер мисал. Чөнки Зөлкарнәйн белән бәйле, әлбәттә мен Зөлкарнәйн дип әйтәм, чөнки ул гарәпчә дөрес аны әйтергә Зөлкарнәйн, димәк, ике мөгезгә ия булган кеше турыдан-туры тәрҗемә итсәк, гомумән татарча инде ул ике мөгезле кеше була инде. Мөгезле кеше гомумән ике мөгез, димәк, ике мөгез турында сүз бара. Бу образ ул Иран аша безгә килеп керә, ләкин ул турыдан-туры килеп керәме? Ниндидер башка әйтик анда Төркстан аша, башка нинди юллар белән менә булса Зөлкарнәйн ул чепчи Иран образы. Иран образы. Алда таба мен мисаллар китерим сезгә. Зөлкарнәйн турында тагын нәрсә әйтергә кирәк. Әлбәттә, аны Александр Македонский белән чагыштыралар, чагыштырып карыйлар. Төрле версиялар бар. Македонский юкмы, әйтик анда инде Гарәбстанда борынгы Йәмәндә яшәгән бер патша образымы, башкамы, ләкин Коръәндә ул бар. Ике сүрәдә очрый Зөлкарнәйн турында мәгълүмат Тау тишеге яки Мәгариб сүрәсендә һәм Пәйгамбәрләр сүрәсендә очрый. Аның турында мәгълүмат. Менә шул әлбәттә Коръәндә очраган кайбер эпизодлар алар безгә дә килеп керә. Татарча Коръән тәфсирләренә, мәсәлән, тәфсир Ногманидә ул шундый формада русча тәрҗемәсе бар була. Менә шундый формада әйтелә аның турында. Монда иске телдә, әлбәттә, иске татар телендә анда алга таба русчасы бар була. Хәзер тагын Искәндәр Зөлкарнәйн Зөлмәткә күп гаскәри белән сәфәр кылды. Зөлмәттән кире кайтышларында Бәхри Асфар буенда гаскәрнең күбесе татарлардан хон алып файдыклары сәбәпле бу Волга иделе белән Кама иделе кушылган ергә Җиткәч, Искәндәр Зөлкарнәйнең 10 меңнән зиядәрәк гаскәри татар ханлары алганлыктан барчасының җәмәгатьләре бу Волга иделен күреп, үзләренең ирләреннән бу дәрья буенда истиқамат итүне арзу кылдылар. Без ирләре Искәндәр Зөлкарнәйннән таләп куелып, икрам ва фарман идар исәңез, безләр ушбу ике идел кушылмыш урынны Мәшрик тарафында бер шәһәр корып, җәмәгатьләребез белән шунда истиқамат идар идек диделәр. Искәндәр Зөлкарнәйн буйларының гарызлары кабул итеп, Имән Агачдин Булгар шәһәрен бина кылдырып, һәм бу шәһәрдә калгучы 10 меңнән зиядәрәк гаскәргә Волга иделе буенда калдыклары өчен Булгар диде. Инде бунлары Булгар дию тәсбия ителгәч, шәһәргә һәм Булгар дип исем куйдылар.
Монда бер нәрсә аңлашылмыйдыр. Шулай иске телдә. Менә монда урысча мин тәрҗемә иттем. Шул ук монда булган мәгълүматларны бу мәгълүмат татар шимайләрендә эшли. Татар шимайләрендә эшли. Мин шул мисалны укыдым. Бу 20нче гасыр башы шимайле. Шул тек шуннан алынды. Менә димәк 20нче гасыр башында шулай күз алдына китерәләр шул карайны. Ләкин аның турында мәгълүмат тагын да борынгырак чыганакларда очрый, шул әдәби әсәрләрдә әйткәнемчә. Мәсәлән, Коръәндә ике сүрәдә әйттем мин, Мәгарә сүрәсе белән Пәйгамбәрләр сүрәсе. Анда нәрсә турында сүз бара? Искәндәр Зулкарнәйн Яҗүҗ һәм Мәҗүҗ дигән аларны ничек дип әйтергә кешеләр дә түгел, инде бу шундый хәшәрәтләр дип әйтим, аларны ничектер алар әйтеп тә булмый. Шундый хәшәрәтләр белән очраша. Шундый диюләр белән очраша. Яҗүҗ һәм Мәҗүҗ турында ишеткәнегез бардыр инде. Коръәндә дә шулай, Библиядә бар ул, Библиядә ул Гог и Магог. Гог и Магог, демәк, анда башка образда. Монда татар тәфсирләрендә мәсәлән ничек ул чагылыш таба? Тау тишеге сүрәсе, Нугмани тәфсире. Зулкарнәйнне Машрикка ирештерүе дә Мәгърибкә ирештерүе кебидер. Зулкарнәйн кулында булган гаскәр, корал ва башка нәрсәләрне белем белән ихата булдык. Соңра яңа алып барып җиткерә торган сәбәпкә йөрде. Хәтта ике тау арасына ирешкәндә, шул ук ике тау алдында бер төрле кавемгә юлыкты. Ул кавем белән бик авырлык илә генә аңлаштылар. Алар әйттеләр: «Я Зулкарнәйн, шушы ике тау арасында яшәгән Яҗүҗ ва Мәҗүҗ кавеме җир өстендә төрле фәсадләрне кылалар, безгә зарар ирештерәләр. Алар белән безнең уртабызга шушы ике тау арасына биек дивар корсаң, біз сиңа хезмәт хакын түләр идек». Зулкарнәйн әйтте: «Раббым, миңа биргән гыйлем хикмәте сезгә бирә торган малдан хәерлерәктер. Сездән мал алмыйм, миңа фақат кул көче белән ярдәм итәрсез. Аллаһ ризасы өчен мин сезнең белән алар арасына тау кеби кыйма ясап бирермен». Монда инде бик билгеле сюжет турында сүз бара, Коръән сюжеты турында. Һәм Яҗүҗ-Мәҗүҗ бу борынгыдан килә торган гарәп, фарсы чыганакларда чагылыш тапкан образлар. Мәсәлән, 10нчы гасырда яшәгән Абу Җафар ибн Җарир ат-Табари тәфсирендә һәм тарих китабында Яҗүҗ-Мәҗүҗ турында шактый мәгълүмат бар. Аны ничек күз алдына китерәләр гарәпләр? Шуны әйтергә кирәк, Абу Җафар ибн Җарир иранлы үзе. Гарәп телендә бөтен китаплары, әсәрләре. Гомумән гарәпләр бөтен дөньяны 7 климатка бүләләр, бүлеп карыйлар. Аны акалим дип әйтәләр күпчелек санда. Һәм төркиләрне, Яҗүҗ-Мәҗүҗне, Сакаликларны бер төркемгә кертеп, 7нче төркемгә, 7нче климатка кертәләр. 10нчы гасырда әле димәк без язма чыгакларда бу әйберне күрәбез. Һәм Табари бу турыда ничек, менә бу кавемләр, менә бу хәшәрәтләр турында ничек яза, ничек аларны күз алдына китерә. Ул дип әйтә: Яҗүҗ-Мәҗүҗ шундый аларның изләре табак сыман, изләре кысык күзле, ниндер шундый кеше сыман, ниндер бәндәләр дип яза. Димәк, инде ул менә бу образ аркылы инде ничектер төркиләрне күз алдына китерә дип уйлыйм. Бу 10нчы гасыр. Һәм әлбәттә Зулкарнәйн һәр вакыт менә бу образ Яҗүҗ-Мәҗүҗ образлары белән янәшә бара бөтен чыганакларда. Аннан соң
Кем birinci Зулкарнайн турында әйтә. Демәк, без әле генә мин Шамаилдан мисал китердем. Зулкарнайн образ башта иң беренче борынгы татар чыганакларда, төрки татар чыганакларда, демәк, ул Яҗүҗ-Мәҗүҗләргә каршы көрәшүче патша дип тасвирлана. Анан синең яңарак әйтик 19-20 гасырларда бу чыганакларда Булгар шәһәренә нигез салган патша дип күз алдына китерәләр ул вакытта яшәгән татар авторлары. Һәм бу образ урта гасырларда барлыкка килә башлый. Борынгы чакларда татар риваятләрендә, әдәби әсәрләрендә ул нәрсә белән бәйле. Ул галимнәр фикеренчә ул Булгарчаны барып таша. Булгарлар һәм аларның варислары татарлар Казан ханлыгында яшәгән Казан ханлыгы кешеләре, халкы, галимнәре үзләрен әйтик зур ислам дөньясы, мәдәнияте өлеше дип күрсәтер өчен, раслау өчен бу Зулкарнайн һәм башка Коръән образлар белән бәйләп бу сюжетларны кертәләр махсус татар әдәбиятына. Чөнки татар мәдәнияте, төрки мәдәният ул ниндидер яңа әле генә барлыкка килгән мәдәният түгел, ул борынгы мәдәният. Ул гомумән ислам мәдәнияте белән, гарәп фарсы мәдәнияте белән бәйле мәдәният дип раслау өчен. Шуңа күрә бу Зулкарнайн образы да шуңа мисал булып тора. Беренче әйткәнемчә инде, әлбәттә, бу бөтен Зулкарнайн белән бәйле монда нигә Булгар шәһәрен төзү генә түгел, ул фарсы чыганакларда монда презентациядә булган. Алла таба күрсәтегез. Зулкарнайн нишли ул? Ул фарсы чыганаклар буенча ерак өйләргә, караңгы зулым иленә бара. Караңгы иленә бара. Ни өчен ул анда бара? Тырысу үзләргә бара. Тырысу үзләргә бара. Бу бөтен фарсы чыганакларда шулай чагылыш тапкан. Нәкъ тырысу үзләргә барганда, кире кайтканда, аның гаскәренең бер эше тукталып кала, Идел буенда, хәзер Булгар урнашкан җирдә. Шунда калалар далар, шуннан барлыкка килә Булгар шәһәре, гомумән Булгар халкы, Булгар дәүләте пайда була. Шундый генә фарсы риваятләре шулай тасвирлый Зулкарнайн тарихын. Һәм соннан беренче булып төрки авторлардан Махмуд Ташгари 11-нче гасырда бу образны үз әсәренә, Диван-ул-Лугат әсәренә кертә. Аннан соң башка авторлар, төрки авторлары шуны кабатлый башлый. Һәм яңадан Зулкарнайн һәм Зулкарнайн Булгар шәһәрен барлыкка китерүче буларак образ 19-20 гасыр башында яңадан активлаша, яңадан популярлаша. Чөнки 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында булгарчылар дигән хәрәкәт пайда була, барлыкка килә Ваисовлар хәрәкәте. Шуларның төп теориясында без татарлар түгел, без булгарлар. Анда Мәрҗәнинең сүзләрен беләсез инде, без татарлар дип һәм шундый дискуссия бара. Именно шуңа күрә бу Искәндәр Зулкарнайн яңадан барлыкка килә, Шамаилләргә барып җитә. Хәзер 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башы бу Шамаилләрдә яңадан шул кабатлана башлый шул риваят. Кыскача гына шул минем сезгә теләгән шул булды. Сораулар булса җавап бирермен сезгә. Теләгән кеше минем китапларга, мин язган кадәргә мөрәҗәгать итә алалар. Ул интернетта бар. Барсы да анда инде күбрәк мәгълүмат.
Рахмет сезге. Bu сюжетлар инде, bu тарихлар, алар кайчанга хәтле дәвам итә, кайчан алар бетә, татар халкы арасында таралмый башлый. Bu Совет заманы белән генә бәйлеме, әллә инкыйлабка хәтле дә инде бу риваятлар инде таралышы кими бара? Bu sözcükler indalar baribir, onlar dini işlerlikli sözcükler. Çünkü Zülkarneyn, Gadir'le indir, Mecusi bir indir, Padşa, köpüktü görü. İslam dini bilen beyli formada kirəu. Bu İslam medeniyetin yaklavıcı, İslam dinini yaklavıcı olarak kilip kirəu əsərlərge. Hem elbette indi Sovet zamanında bunday obrazlar alar bir ateistik başlangıç yukarı çıkarlar bizge, artı planga giderler. Ankara'da söyleyebilir, bunlar tarihi rivayetler yukarı çıkmayındı. Bunda kubrak etik akiyetlerde şıragan Zülkarneyn obrazı devam etti, akiyetler aşağı. Tatar akiyetlerinde o saklanıp kaldı. Sovet zamanında çıkan, basılıp çıkan akiyetlerde Zülkarneyn obrazı var. Lakin o başka. Anda şu bir tradisyon süjet, bir paşanın mügezi var, onu yaşıra, var bir çeşit kistürüşünler bile, şu her bir çeşit kistürüşünün başını kesev, başka şunun obrazda, şunun formada devam eder, Zülkarneyn obrazı, akiyeti formada. Tarihi rivayetler indi yukarı çıkmadı beterge olur. Yaxşı, рәхмәт, дуслар, сораулар. Алайса, seçmene bu Zülkarneyn obrazı o negizde İskender bilen tığız beylerden ömüne yazılan kitaplar mesela Can Barıcı'da, ruhanilarda, kontent rövüşte, rivayet rövüşünde tasvirlanan değilse o bırak din şanaklarına beyler Kubrak rivayet, akiyeti şunday formada kubrak fazla. Bu zaman nede de garip farklı çanaklarda da yarım şunday mifologik obraz. Nedir? Doğrudan doğru Alexander Makedonski bilen beyler onu nese yok. Paraskalarında, belki bu ne bulgan mı İskender Makedonski mi, Himyavik paşası mı yerindeki hem başka şunday. Konkret davranma kurgan için. Hayır, esas Rambiye'de var, anlaşılır. İsmi neyse, Peygamber obrazı olarak tasvirlandı. Ahvalık arasında izlediğinden dolayı başka şeyler. Esas Rambiye o falan tepsi bilen bayılıydı. Şu mağara hem peygamberler süreleri bilen. Anda benim misallarda esas Rambiye'den de var. Neden de mesela Melike kitabının tam bir misal getireyim oluyorsa, Melike kitabında da bir bahis var. Nasıl bilen fakir bahisleşir. Fakir indi o İslam dininin zakonların bölüşü, şular şeriatı bölüşü fakir. Ne kısırı fakirten. Oysa peygamberin mügüzü var, hakikatte. Zülkarneyn peygamberinin iki mügüzü var idi. Kız etti. Zülkarneyn niçin atıldı? Fakir etti. Asıl ismi İskender. Zülkarneyn deyip şunun için atıldı. Karin deyip aytu bu dünya diyu bulur. İki dünyanı izgen için Karneyn deyip atıldı. İki mügüzü bulgan için Zülkarneyn deyip atıldı. Ne bunda şunu hayır. Ne bu Melike kitabı bunda indi o dini eser, dini işlerlikli eser. Fakir bilen bir kızın bakası bara. Ne şolay fakir şolay anladı. Ne sizge bir örnek. Ну, Искандер deyip Alexander Makedonski'nin niçin diyeceğiz? Siz antegele kalas mı bu Makedonski deyip? Mamada bir Zülkarneyn dinde olan Zülkarneyn ne bu olaydılar. Ama da İskender Zülkarneyn yine kanun ikinci şartı isimli İskender bulmamış. Tegele aytalım ben çünkü tegele maglumat değil. Tegele maglumat o bizden Tatar birinci
tarixi əsərlər, indi ciddi əsərlər deyib qaytarga bula, ciddi deyib atlatırgan bu tarixi Bulgari Hüseyin Emirxanov'un 19. asır, Aktar'a 1883 yıl şudan da başlanır. Kalğanı indi onlar şu yarım mifologik, yarım folklor eserler, lakin onlara da itibar etmek gerek. Onlara ciddi çıkanlar. Onlardan başlatmasın. Yüklenmene çalıştırıp para gerek. Arkeolog materyallar bilen de başka dillerdeki çıkanaklar bilen, resmi çıkanaklar, yazma çıkanaklar bilen, başka şu vakitte indirip birgektiriyor. İskender Tükenayet'inde konkret az malumat. Konkret ayetinde teknikle bu Alexander Tironski mina etmesin. Nedir de bu Jilma obraz. Tam göçme süjet. Big zo'r rahmat Ozodbek.